Ринат Мәмлиев Ташкентта туа, биредә аның бәхетле бала чагы уза, мәктәпне тәмамлый. Армияга китергә ният кылдым үземә. Чөнки элек шул мәктәптә укыган вакытта бик патриотизм иде. Зарницалар уйнадык, Орленок дигән уйнар уйнадык. И шул яшьлектән мин шул армияга барып хезмәт итәсем килгәч, мәктәпне бетергәч, инде укышка кирмәстән сразу армияга хәрәкәт итеп, армиядан соң кайтып Ташбуга укырга кирдем. Филологический факультет. Шуны бетергәч, шунда эшкә калдым. 5 ел эшләдем кафедрада. Күпмедер вакыт укыта, аннан эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башлый. Бүген почта хезмәте өлкәсендә шөгыльләнә. Моннан тыш ул Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге эшчәнлегенә аның ачылган көненнән үк бик актив ярдәм күрсәтә. Узган ел Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумында да катнашкан. Бергәләшеп бер-берен танысак, менә шул илдә шундый кеше бар икән. Менә Үзбекстанлыкларны белсеннәр күбрәк, Үзбекстанда яши торган татарларны да. Менә бер-беребезгә ярдәм биреп, шулай эш вакытында бер яхшы бер ирешергә имканият булыр иде дип уйлыйм. Ондый форумлар кирәк, бер-берне танырга кирәк. Чөнки шундый форумлар булмаса, бер-беребезне никак таный алмыйбыз. Ринат Мәмлиев 4 бала әтисе, узган ел аның бәхетен арттырып, оныгыда туган. Аның зур һәм тату гаиләсендә һәр вакыт үз тамырларын, гореф-гадәтләрен истә тотып, кадерләп һәм туган телләрендә аралашып гомер итәләр. Үзебезнең телне әлбәттә онытмаска кирәк, белергә кирәк. Кая барсаң да үз телең балам. Монда да Үзбекстанда да телебез бер. Мөселман һәммәбез дә Худага мин кадәр шөкер әйтәм. Аларның да гадәтләрен, урыф-гадәтләрен үзебезнекендә онытмаска тырышабыз. Менә балаларыма гүл әйтәм, гаетләр итсә, бәрәмәчләр, бәлешләр. Үз қолдан килгән ниләрне пешерергә тырышабыз инде. Менә күршеләр гает кенә плов чыгаралар әни безгә. И безгә инде күрше булгач без туган кебек. Уялып тормыйбыз бер-беребездән. Алар плов чыгара, Роза апага или бәлеш, или әзрәк тукмач бирегез. Пустой кайтырга тиеш түгел бит ул кәсәләр. Шуның өчен күршеләр шундый заявка бирәләр сразу. Мәмлиевлар гаиләсендә еш кына бәйрәм ашлары оештыралар, өстәлдә әлбәттә татар ашлары. Глия Садыкова, Сәрүнәс Каримова, Татарлар, Үзбәкстан Республикасы.